Өтөкүнүнөн Анатолий. Өтөкүнүнөн. Ача бу олонко ыгарыкта биле мен хаджа биле мен оңур хаджат, тутуута хаджа жол тоона тыкыл касты биле иннерер. Бу быйыл олонко бу ыгар биле мен хаджа бут. Манна бу бүлгә касты бригада бар. Опсай барды төхәки хеби булдыр. Одотчы кихиген бар улы. Андрат түгер балган тутулды турар. Онно корчоплар балар эти көрбүк болу. Бот түгер бу бихене тутулды турар бу. Анна материал бит барды кеде турар. Шүндик. Бытары го. Бытары го, ото го. Материал бит бу хеблене төт таны хеблен барды кеде тур. Олор бир буст тибе де бир хаптаганда тибе дак буллан хем барна алыр. Дого бут самарес бит. Бензин мет ары бит тай мо барда бар. Тебелем не нечу дик баратура. Он как я гадла барда бидер, виз барга. Ты хочешь чего бару лахтай? Бо пока я бегаю тут улла турар. Он то не никогда не се тухтим была нормалар эти уллар. Багаста бригада бар болан бире. Бәй бүтүлә бит нәнәр хаҗат мында. Аха. Ман та ман бар. Эдде белән булган. Проектка бар тәрдә белән. Манна архитектор ул барытын проектын эрдә тә нәрәт. Качтын тәһә хуммадан рашоттан барытын эрдә тамбраннар. Там ну материаллар ну ламбраннар уже. Дихо хайдлар. Это когда кабу урхан ул бу стадион тоды тора дәвам нәти. Эти стадион ага. Инде Қотой күрдік болықтағы де, проега үнірік болақ, бәрін туын көрілік, қарыс көтер көрдіққа атақ, әбірі олыптарды проега үнірік үші едетті. Тоқ бар, тоқ. Барыта ұспейді намбарын ер. Бұйыл әлбәк кейгелер болу. Қасырға біләмет. Қасырға біләмет.